20 декабрьдә Татарстан Дәүләт Советы матбугат хезмәте җитәкчесе талантлы журналист Резида Макуеваны соңгы юлга озаттылар. Ул Татарстан парламент журналистикасы үсешенә зур өлеш керткән кеше иде. Гомумән, Резида Галимҗан кызы тормышының күп өлешен масс-медиа өлкәсенә багышлады. Хушлашу мәрәсеменнән Мөршидә Җихан репортажы. Декабрьдә күңелдә җепшек иде ул иртәдә. Курган зиратына җыелучыларның Резида Галимҗан кызының арабыздан мәңгелеккә китеп баруына ышанасы килмәде. Хушлашу мәрәсемендә чыгыш ясаган якыннары, дәүләт эшлеклеләре, хезмәттәшләре, аның үз вазифасын җиренә җиткереп эшли торган журналист кына түгел, гади һәм ачык ярдәмчел кеше иде дип кат-кат искәртте. Беренчедән, бик кешелекле. Икенчедән, кешене беркайчан да ташламаячак. Кем белә ул очрашты, кем белә ул йөреште. Әйе, Резида Макуева гаммәви чараларның иң катлаулы юнәлешендә үз исемен булдырган журналист, абруйлы җитәкче иде. Татарстан парламентының матбугат хезмәте эшчәнлеген ил күләм дәрәҗәдә үрнәк итеп үстерүгә зур өлеш керткән белгеч. Әле дә аның тәкъдиме белән мәктәпләрдә укучыларга парламент дәресләре укытыла. Резида безнең парламентка 2004 елына килде. Без 20 ел бергә эшләдек аның белән, 20 елга якын. Гаҗәеп матур кеше, күңеле белән, эшкә карашы белән бик зур гамәлләр калдырды безгә. Берничә том китаплар. Резида Макуева журналистикага урау юллар аша килә. Башта инженер-механик белгечлеген ала. 90-нчы елларда ул Түбән Кама нефть химиясе телестудиясен җитәкли. 1997 елда икенче югары белем алып, безгә Татарстан дәүләт телерадио компаниясенә килә. Аның белән киңәшеп булайды. Бер кашанда кызмас иде, ашакмас иде, катып берилмәс иде. Һәр вакыт матур әйбәт киңәшен бирер иде, акыллы киңәшен. Аннан соң бер вакытта да вакытым юк дип әйтмәс иде. Һәр вакыт инде матур бер юнәлеш табып, мәсәлән, хәл итмичә калганыбыз булмады. Көнне төнгә ялгап 20 елга якын Татарстан Дәүләт Советы матбугат хезмәтен җитәкләгән Резида Макуеваның төп терәге гаиләсе була. Бакчасында чәчәкләр үстерергә яраткан ул. Кешеләр белән аралашканда йөзе дә чәчәк кебек балкып тора иде. Исеме дә Резида чәчәгеннән алынган хезмәттәшебезнең урыны җәннәттә булсын. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.